Бугын тапшыруыбызда тагын бер милләттәшебезне кытлап, иң җылы теләкләрне җиткерергә булдык. Ул да булса, иске кулатка бистәсендә гомер кичерүче, бүгенге көндә матур 60 яшьлек юбилеен каршы алучы якташыбыз Усиев Наил Вәлиәхмәт улын күркәм гомер бәйрәме белән беренчеләрдән булып яраткан хатыны Галия Расим кызы язган. Яраткан, иң батыр, гадел, йомшак күңелле, иң әйбәт булган сөекле ирем. Сине матур юбилеең белән кытлап, ихластан саулык һәм бу авыр тормышта бар киртәләрне дә җиңә алырлык көч телим. Һәр вакыт ышанычлы гаиләң, нык таянычың булсын. Мин сине бик нык яратам һәм куйган бар максатларыңны да бер киртәсез җиңеллек белән ирешергә насыйплар кылсын сиңа дип телим. Мин җир шарында иң бәхетле хатындыр. Чөнки минем иң кадерле, иң яраткан ирем син бар акыллым. Бары тик синең мәхәббәтең мине җылыта һәм җаныма тынычлык бирә. Мин бүген дә Аллама синең белән таныштырганы өчен рәхмәт укыйм. Матур балаларым өчен, тыныч җаным өчен, шат күңелем, тулы гаиләм өчен рәхмәт сиңа алтыным. Алтыным син минем, иң кадерлем, сине булдым кытлап китергә. Теләгем бер, 100 яшеңә кадәр бары синең белән җитергә. Тап тидерми, икәү бергә яшәп, инде байтак еллар үткәнбез. Ике балабызны да үстереп гомер уртасына җиткәнбез. Шабып йөри татлы аныкалар, әби, бабай диеп эндәшә. Шулай әле әкрен генә безне картлык иле алга битдәшә. Бердән берем дисәм, аз да булыр. Җир шарында син бит бер генә. Яратамын сине Наил җаным, тигез гомер язсын яшәргә. Без яшибез узан еллар бергә. Рәхәт синең белән күңелемә. Улыбыз һәм кызыбыз, балаларым тудылар безнең матур мәхәббәттә. Ике аккош кебек, зур иделдә йөзәбез без тормыш юлыннан. Шулай татулыкта, мәхәббәттә үтсен иде безнең матур юллар. Тормыш юлыбыз гел туры булсын, киртәләр безне гел читләп узсын, хыянат җиле безгә тимәсен, сөю гөлебез бер дә сүнмәсен. Рәхмәт сиңа, түземлегең өчен, сабырлыгың өчен мең рәхмәт. Язсын алда яратканым минем, бергә яшәүләре ул рәхәт. Кадерле Наил Вәлиәхмәт улы, яраткан хатыныгыз матур туган көнегез белән кытлап бүләккә җыр да сайлаган. Әнвәр Нургалиев башкаруында ышанычлы кешем дип исемләнгән җырны бергәләп тыңлыйк. Мәхәббәтне юлдаш итеп, бер кашыктан башлап китеп, корганбыз дөньябызны. Гаиләбез киңлекләреннән, бәхет биеклекләреннән, булганбыз улы кызлы. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдә дә, мин авыр мәлләрдә дә, таянырлык кешем син бар, ышанычлы кешем бар. Бәхет юлы җиңел түгел, төрле юллар белән килдек, тапканны югалтмадык, булганын арттыра бардык, гаилә балалар дип яндык, тырыштык сынатмадык. Гөрләп барган эшем бардан, эшләр өчен көчем бардан, мин бәхетле тормышымдан, ышанычлы кешем бар. Нинди генә хәлләрдә дә, мин авыр
şak bulu sine tingim Terek bulsun sina ingim Dünya şatlıkka tulasın Var bulup kanatlarımız Bu bəxtli şaklarımız Gümürlük bulak görürsün Görülep bargan işin bardan İşler işin gücün bardan Min bəxtli kırmışımdan Işanışlık işin var Min digene hallerden Min ağır mellerden Dayanırlık işimizin var Işanışlık işin var Dayanırlık işimizin var Işanışlık işin var Minim şunday işim var Devam etip, Nail Veliahmet ulu Usiyev hürmetine tağın bir kutlav xatın okıp gitem. Onu sizge ulığız İldar, kilinigiz Galiye, ınıklarıgız İlyas, Kerim, Diyanışka, kızıgız Rufiye, turmuş ipteşi Ramil bilen yazganlar. Adem balasında bilgili bulgança iki ferişte bar dip sanılar. Birinchisi onun eni bulsa, ikinchisi ətiyinde. Mine əti degen feriştege bu turmuşta ixtibar ikinci şirattağına qalar. Olarga bağışlap siregrek şiirler hem jırlar yazılar. Olarını nişleptir keşli zatlardan sanılar. Etirenrek oylap karasan, eti bitul, eni bilen bir retten tünlerin yuklamışa, gündüzün kaygıda, burşuda balası için ütkerüşe kişi. Mine bizning etiyimiz de şın gaile başlığı, yarata bilgen turmuş ipteşi, hem matur terbiye biri olgan ulu hariften eti. Üstevine canında kızganmagan yaratgan babayda. Etiyimiz gımır boyu jin sızganıp hizmet etti. Onun bilen birge işlegen rayondaşları barı tik maqtab, sıklanıp hem gırırlanıp kına eti hakkında söyleyiler. Biz balaları için bar zatını buldururga tırışkan eti ekrinlep ılıgaydı. Gımirler kizine kirgen etkeyimizni bugün tuğan kini bilen kıtlarga bildik. Tüben gine başımızını iyip barısı içinde rahmet okuyubuz ana. Yakınımız, etiyimiz, babakayımız. Rıxsat etsine şın ko'ngildan matur tuğan kinin bilen kıtlarga, hem tileklerinin en izgilerin sina jitkirirge. Senin tuğan kinge etkeyimiz, nerse birik iken bulekke. Bizge kılgan her bir yakşılığın saklanacak menge yürekte. Rahmet sina, rahmet barısı için, sığılmavın için yazmışka. Tik yakşılık kına bule gitip yaşar biz etkey turmuşta. Gımırında bik köp hizmet koydun, işlemegen işin kalmadı. Uzun gımır, baxıt dilep, übüp kalabız senin kullarına. Yaşa diyem, bir de qartaymalı, kişilikliligin bilen örneksin. Ağır şakta sina dayanabız, bizning işin her şak kireksin. Ağırlıklar tutsa turmuşta, kengeş sırap, sina kilebіз. Dürüs yolga bastırırday sözler eytesini aldan bilebiz. Taşıp tırsın ko'ngillerde her şak yaşav derdi, menge sünmesin. Yaktı ümit, zor xiyallar bilen karşılasın beyram ertesin. Qadrli Nail Veliahmetovich, aldığı günlerde de xatınığız, balalarığız, ınıklarığız muhabbetin tıyıp, olardan жылы sözler, quvonishli xabarlar gina eshitib yasharga yazsın. Şın ko'ngildan sizning hürmetke yangıragan tileklerge qo'shilamiz. Sizning g'imrigizda nindigina voqealar bo'lsa da, nindigina ishlar boshqarilsa da, olar sizga tik shodlik getirsin. Barliq o'y tilaklaringiz, barliq xayollaringiz turmushga oshsin. Yaqinlaringizning muzikal bilagin qabul etingiz ham baxtli yashagiz.
саклауда газиз әткәйләр эше, әти канат астында барчабыз да бала без, синең хакта уйлыйбыз, горур атлап барабыз. Әтием син булганда без бәхетле, син булганда без кешеле. Синнән алып яшибез без, әтием, берләп яшәрлек көчне. Әтием син булганда без бәхетле, син булганда без кешеле.